бик ачык, аралашучан кеше була торып та кай вакыт күңелеңдә йөрткән хисләр буранын, өйрмәне кешегә кычкырып сөйләп булмый. Сөйләшер өчен дә көч табырга кирәк. Студиябызның кунаклары һәрберсе көчле шәхес. Бүгенгесе дә искәрмә булмас. Исәнмесез, ТМТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруы. Минем исемем Лилия Кадырова. Ә бүген безнең кунагыбыз эстрадның популяр җырчысы, өч бала әнисе Ләйсән Гимаева булыр. Деген шишмәләре еракта халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр югалмас шишмәләр. Әсәргә кирәк түгел, синең кебек яры булмас. Синең әки үстеңем, гомерлек ярым минем. Лесин баралле, лесин баралле, лесин баралле, алле. Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам. 85 булганда без бергә атларбыз. Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз. Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Сәлам Ләйсән. Сәлам, Лилия. Әйбәт, Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт. Алда сезне шундый зур эш көтеп тора. Ул сезнең сольный концертыгыз. Шул сольный концертка әзерләнгән һәр сәгать исәптә вакытта тапшыруга килеп, фикерләрең белән бүлешергә ризалашуың өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт бик зур. Бу безне тагын да матурландырып, менә безнең тапшыруыбызның партнеры Ак Йылдыз кибетеннән сиңа әлеге чәчәк бәйләме кабул итеп ал. Бездә матур яңа төсләр истәп торсын тормышыгызга. Миләүшәнең чәчәкләре һәр вакыт шундый матур, свежий. Син беләсең аларны. Әйе, алардан шулай чәчәкләр алган бар. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт әйшеннән дә безнең партнерларыбызга. Ләйсән, иң беренче инде башлысы килә, хәлең ничек, сәламәтлек ничек дип, чөнки син бөтен барыбызны да шаккатырдың, ачылып, үзең аша узган хәлләрне сөйләп. Ничек бүгенге хәләтең? Бүгенге хәләтем дип әйтим, сәламәтлегем дип әйтим, инде Аллаһка шөкер, барысы да артта калгандыр дип уйлыйм инде мин. Миңа авыр иде моннан 1 елга якын. Бит инде мин моны бер кешегә дә әйтмәдем бу хәлләрне. Менә 9-10 ай элек миңа бик авыр иде, мин аны беркемгә дә күрсәтмәдем. Бүген киресенчә мин менә тамашачыларга ачылдым, үземнең подписчикларыма ачылдым. Ничектер психолог белән утырып сөйләшкән кебек рәхәт, җиңел. Аннан соң сиңа бик күп җылы сүзләр яздылар, бик күп киңәшләр бирделәр. Бу юлны үзләре үткән кешеләр, шуның белән дә әле ничектер бер күңелгә тынычлык ингәндер. Дөресен әйткәндә, мин гел көтмәдем түгел, менә уйламадым да. Шундый менә кешеләрдән, халыктан обратный связь, ничек була менә татарча, обратный связь. Кайтаваз алырсың. Әйе. Менә шундый җылы сүзләр ишеттермәдем. Мин әле аларны һаманда укып бетерә алмыйм. Минем бик күп ачылмаган хатлар. Алар һәрберсе җылы сүзе белән, матур теләкләре белән поддержать итәргә тырышалар. Кемдер бу юлны үткән, алар инде шушы дәвалану, авыру, кемнедер анда якын туганнарын, дусларын югалту кичерешләрен үткән. Шуңа күрә күп кешенең әйтер сүзе бар икән менә шушы темага кирип киткәч инде. Күп кеше мондый авыру белән очрашкан, сөйләп тә бетерми икән. Үз эшенә бикләнә. Инде мин аны моныңчы да, инде моңарчы да бик күп укып, бик күп теге интернетта төрле ситуациялар белән укыганым бар, танышканым бар. Ләкин менә турыдан-туры халык белән, үзебезнең менә шу тамашачылар белән ачылып сөйләшкәч инде, үземнең тарихымны сөйләгәч, гел икенче төрле кабул итә башладым инде. Ләйсән, беренчедән инде Булатка да мин аны әйттем, син язып чыктың.
Булаттың менә яңа ел съемкалары дип тамашачыга әйтергә кирәк, ул нәкъ менә минем съемкаларым иде име. Һәм мин әле Булатка айттым, нишләп соң әйтәм, Ләйсән гомер булмаганны әзерләнмичә килгән дип. Шуннан да ул көн синең өчен ниндидер бер хаоста узды сыман. Һәм менә минем соравым, беренчедән ниме гафу үтенәбез инде, без оештыручылар һәрвакыт каты бәреләбез артистларга, чөнки без инде 100% результат нәтиҗә таләп итәбез бит инде. Һәм ни өчен сез менә шулай озак тоттыгыз бу серне? Ни өчен иртәрәк бүлешмәдегез? Сәбәбе нәрсәдә булды? Менә бу яңа ел съемкасы булган көнне белдем дип әйттем бит инде. Ләкин мин аңа ничектер күңелемнән ниндидер начар хәбәр ишетсәм, мин аны ничектер ул бит инде булырга мөмкин, яхшы хәбәр дә әйтергә мөмкиннәр иде, начарын да әйтергә мөмкиннәр иде. Мин шуңа теге әгәр начар итеп кабул итсәм, начар хәбәр итсәләр, мин дә аны ничектер тыныч кына кабул итәргә тиешсең Ләйсән дип менә үземне ничектер әзерләдем. Көйләдем. Аны әзерләп тә бетереп булмый инде, көйләп тә бетереп булмый. Ләкин минем ул көннәрдә бер нинди анда сценарий кайгысы да, бер нинди съемка кайгысы да түгел. Мин бары тик теге укыган әйберем мин анда истемдә дә калдыра алмый торган көннәрем иде. Шуңа күрә синең ниндидер замечание әйткәнеңә ул көнне мин хәтта хәтерләмим дә. Чөнки мин шуның хәтле менә булай күңелнең теге үземнең дөньяма чумган идем. Анарсында бит әле менә шул көнне хәбәр иттеләр дә, зан ничектер мин әзрәк врач янында елап дип инде менә күз яшьләре чыкты, ләкин ышанмый идем. Башта бит кеше, теге психологлар да әйтә, нидер ситуацияны кеше башта кабул итә алмый, ышанмый. Анарысыңна вакыт үткән иштең генә, әлбәттә әле бәлки дөрес обследование булмагандыр дигән шундый уй бар иде минем ул көннәрдә. Шуңа күрә мин ул вакытта минем тирә янымда артистлар йөриме, кемнәр йөриме, анда бер нәрсә күренмәде минем күз алдымда. Сез теге тәгаенләп белмәгәч, инде нәрсәдер әйтергә дә әле кыймадыгыз. Кыймадык та, аннарсын инде без моны бит инде яңа ел декабрьгә кергәч, яңа ел алдыннан гына шушы менә төгәл диагнозны куйдылар. Аннан соң инде менә нишләргә, нинди стадиялар белән күпме калган, кая барырга, гомумән теге яңа бер ни бит инде бу. Теге минем өчен таныш булмаган. Моңарчы синең тирәңдә андый диагнозлы кеше юк. Андыйлар бар иде, якыннарым минем бабай шул диагноз белән китеп барды инде, әтиемнең апасы да. Ләкин ул вакытта мин яшьрәк идем, бала чагарак идем, аны бик ул хәтле тирәнтен уйламаганмындыр. Ул вакытта әле балалар да юк иде бугай. Хәзер уже теге балалар бар, ничек әнигә әйтергә дигән шундый менә прям шундый теге йөгереп барган, мәсәлән, теге ат мәсәлән йөгереп бара бит, юлында нәрсәдер анда киртә, менә шуңа капланып җыгыла бит, менә шундыйрак нидә инде укуга чыгып киттем инде. Булат ничек кабул итте һәм Булатның теләктәшлеге ничек булды? Нинди моментларда сиңа ярдәм итте менә иреңнең, без белгән Булат Бәйрәмовның, без бит инде Булатны һәрвакыт шундый оптимист буларак беләбез. Менә бу ситуациядә Булат ничегрәк кабул итте? Шушы периодны уза алуымда, җиңеп чыга алуымда, мин аны җиңеп чыктымдыр дип уйлыйм инде. Мин аңа бик рәхмәтлемен, ул чөнки гел янымда булды. Гел янымда теге ничектер без аның белән бергәләшеп шушы авырлыкны, бу дин сынау, нинди дисәң дә ул кеше тормышында шундый авыр моментлар булып тора һәм аларны сынау итеп җиңәм дип менә күңелеңне төшермичә шулай үтә белергә кирәктер дип уйлыйм. Һәм шушы юлны үткәндә инде яныңда сине аңлардай, сиңа поддержка булырдай кеше булса җиңелрәк тә. Әнигә ничек хәбәр иттегез һәм обследованиеларның берсенә нәкъ әниең белән барганыны язган идең? Әйе, мин инде теге икенче тапкыр обследоваться итә башлагачтан ул вакытта әни белән бардым, ләкин аңа әйтеп куйдым. Әниме әйтәм, бик анализларым бик яхшы түгел әле әйтәм. Шундый хәл түгел, менә
булырга мөмкин. Булырга мөмкин, мәйтәм шундый начаррак хәбәр. Син мәйтәм борчылма дидем инде мин аңа. Ә безнең ул вакытта моннан 2 ел элек кенә безнең кодагый була инде ул, шушы ширдән китеп барды. 43 яшендә. Шуңа күрә без моны инде ул вакытта бик авыр кичердек. Нәрсә икәнен беләбез, ничек тиз кеше китә ала бу ни белән, бу диагноз белән, әйме? Әнине инде нитеп кенә теге йомшак кына әйтергә тырыштым, ләкин мин аны ничектер саклайсым килдеме соң инде дип әйтәм, соң инде менә күңеленә бик авыр итеп нитәсе килмәде инде, бәрәсе килмәде. Шуңа күрә әйтеп куйдым, әйтәм, менә шундый анализ бирдем, әйтәм, әзер булып торыйк, әйтәм, нинди булса да бәлки яхшы да булыр, әйтәм. Ну, начар булырга да мөмкин, әле әйтәм, нәтиҗәсе юк. Ул инде шуннан соң, кайчан барасың? Ди. Әйтәм, шул көнне барам. Мин синең белән барам, диде. Әйтәм, әни может йөрмәссең? Барам. Безнең әни үзе йомшак кеше, ләкин аның теге ул сабыр бик йомшак, ләкин аның эчендә ниндидер шундый стержень дип әйтәләр бит. Менә шундый ул менә эчендә шундый ниндидер ныклыгы бар. Ул минем белән шушы онкология больницасына баргачтым. Беренче этажда калдым. Әйтәм, мин беләмме, мин үзем генә кирип чыгам икенче этажга результатны белергә. Чыктым. Әле ул вакытта бит бөтен кеше маскадан йөридер. Күздән яшьләр ага, инде бу күрде дә инде аңлады, ләкин үзе дә бирелмәде синең. Юк, бирелмәде. Без аң белән урамга чыктык. Аңлады инде, сүзсез аңлашкан кебек, әни белән инде җибемә диде. Искә төшергә авыр. Балаларым хакына нык бул диде. Балаларга килгәндә, алар ничегрәк кабул итте? Чөнки синең бит инде олы кызың кыйып куйган үзең. Ничек дип хәбәр иттегез? Һәм мин беләм, әле сез аны операциядән соң гына һәм яисә операциягә керер алдыннан гына аңлаткансыз, әйме? Шул вакытта бит инде минем менә әнигә әйткән вакытта әни белдеме? Булат, менә өчебез генә белдек бит әле без бу инде әле башка туганнарга әйтмәдек, тиз генә әйтмәдек әле. Инде больницага кирип ятыр алдыннан гына балаларга нәрсә дидек? Минем әйтәм, кызым больницага кирип кичкенә генә операция ясатырга кирәк дип әйттеләр дидем. Барса да әйбәт булачакмысың? Неме соң теге, әни, ничего страшного нету, дип инде шайтып таңсылу сорады инде. Куркыныч әйбер юкмы? Әйтәм, юк. Барса әйбәт булачак. Мин күңелемнән бу операцияны бик көттем. Чөнки бу диагноз белән очрашкан кешеләр һәр берсенең төрле лечениялар. Кемдер химиотерапия көтәйме, кемдер анда операция ясыйлар, кемдер анда башка төрле лечениялар да бар. Миңа иң беренче чиратта операция ясарга кирәк дигәчтен, мин тизрәк барам да, әйтәм, алып атам. Все, минем организмда бер нәрсә дә калмаячак, шундый начар әйбер дип уйладым инде. Мин көттем аны. Ул бит әле операцияны билгеләгәч тә, анализлар биргәнче, анда 1000 төрле анализ бирәсең, 1000 төрле обследование үтәсең. Әзерлек этабы шактый инде. Әзерлек этабы шактый, шуңа күрә инде тизрәк дип көттем. Әле миңа әйттеләр дә, менә шулай 29 октябрьдә сезне, 29 декабрьдә сезне салабыз. Мәйтәм, тизрәк ярыймы? Бу декабрь башы иде. Тизрәк ярыймы? Әйдәгез, мәйтәм, мин риза уже бүген үк кирип ятырга. Юк, әле сезнең шундый анализларыгыз юк. Әзерләнеп беткәч, шул датасын билгеләделәр инде. Демәк, син курыкмыйча кирдең һәм ниндидер бер җиңеллек килүен көттең. Курыкмадым, мин көттем, киресенчә. Булат әйтәдер, курыкмыйсыңмы? Ничек нык бул дип шулай әйттереп инде. Мәйтәм, бер нәрсәдән курыкмыйм, минем тизрәк алдырып атасы килә дидем. Беләм, бу әлеге дә баягы җибемәлек нәрсә ярдәм ителәсәң җыйларга һәм менә шуны һичшиксез бит инде үзеңә план куйгансың, менә алдырып атам, барсы да яхшы булачак, котылам. Нинди көч ярдәм итте, нәрсә көч бирде менә бу адымнарны? Хатын-кыз бит әле ул булай да эмоциональ, иҗади хатын-кыз тагын да эмоциональрәк. Җибеп төшмәүнең асылы нәрсә бирде? Менә әнинең һәм Булатның поддержкасы нык булу
нык булуы миңа көч биргәндер дип уйлыйм. Чөнки әгәр дә алардан бу нашы минем диагнозны ишетеп паника булса име, бит инде төрле кеше төрлечә кичерә мондый хәлне. Елый башларга мөмкин, нишләргә, паниковать итәргә мөмкин. Алар инде нык булдылар. Алар нык булгач, миндә инде бер нинди дә теге не имею права. Булат, сине, Ләйсәнне, сезнең гаиләне, гомумән сезнең иҗатны бик якыннан беләм дип уйлыйдым мин. Ләкин Ләйсән белән бүген аралашканнан соң бер нәрсә дә белмим. Булып чыкты. Бик зур яңалык булды бүгенге әңгәмә минем өчен дә. Ләйсән бик еш кына Булатның теләктәшлеге, Булатның ярдәме диде. Булат менә Ләйсәнгә күрсәтмәсәң дә нинди хисләр сине бу мизгелдә биләп алды? Аларны ничек җиңдең? Чөнки бу вакытта менә бер бүтән булып, бер уй белән, бер теләк белән бару бик мөһим момент бит. Шул хатирәләреңне яңадан искә төшерәле. Чөнки менә сезнең мисалыгыз кем өчендер бик зур үрнәк булырга мөмкин. Кем өчендер бик зур шанс булырга мөмкин, өмет булырга мөмкин. Шул көннәрне яңадан искә төшерик әле. Мин бик күп кинолар күргән бар иде. Киноларда ничек хәбәр итәләр кешегә, ул берне әйтәләр, була, шулай. Каядыр анда кемдер читкә алып китеп нәрсәдер әйтеп, анда әйтмичә, аерым чакырып, мин аны шулай булыр дип уйлаган идем. Ничектер белмим, мин аны алай ничек булуын да күз алдына китерү авыр, аны инде куркыныч төштә кебек кенә. Безнең инде Ләйсән беренчесендә үк миңа әйтте дә, ничектер шундый ни бар. Шикләнәләр ди. Әлбәттә әле башта беренче үзе генә барды, анда үзе ясатып, менә шикләнәләр шундый бер. Инде ул яхшы булачак, ул просто алар белән шикләнергә тиешләр. Гомумән уйламадым. Ул турыда уйлама, яхшы булачак, ул да инде. Аннан соң инде шул беренче анализны алгач, безне чакырттылар да, икебез телефоннан әйтәбез, килегез диделәр инде шул. Нәкъ съемка көннән шул теге яңа съемкасы көнне. Миндә уйлаганым, врач каяндыр анда табиб ерактан килеп нәрсәдер нитер, ул изгә барып, нәрсә анализлар килде, сездә шул. Теге анда белмисең, нинди реакция синдә бара тиеш. Әле аны кем карыйсың реакциясын? Ул инде менә безгә әйтте, шулай була, сезне менә бер ел хәзер менә монда курыкмас, хәзер мин сезгә менә иртәгә үк сез учетка бастырам, анда ярый кеше бар, чөнки бу вакытны уздырырга ярамый. Моны тиз эшләргә кирәк, сезнең балаларыгыз бармы? Беренче сорады инде бар, планлаштырмабыз, бүтән планлаштырмаган идек. Алайса, все булды, яхшы булачак, барысы все борчылмагыз. Иң мөһиме шул дип, менә шулай, сезнең бу операция булачак, аларга ничектер аларны кемдә очраша, кемдә берничә тапкыр гадәти бер аларны шул дип сөйлиләр. Менә моны шуттер, моны алыштырып куерлар. Менә кызлар кебек булырсыз әле дип, бер ел без сезнең белән генә аралашырбыз. Мин сезне бер ел контрольдән ычкындырмыйм инде. Менә шулай, курыкмагыз, менә шул иттер безгә әйтеп алды. Без әле теге диергә дә белмичә торабыз. Шул ничек ушка китереп, мин инде анда мәгънәсен инде сорау бирдем, соң шунда менә төштә кебек кенә. Анасын бергә чыгып, Ләйсән менә чыгасын да. Нәрсә әйтергә дә белмисең. Шулай. Без теге иратларга әйтәрне җырларга ярамый дип өстерләр бит. Тоже дөрес түгел. Җырларга тиеш. Бит кайдыр үзенең эмоциясын чыгарга тиеш. Акылдан язмас өчен. Кулга барга кирәк. Булачактан җылаган. Ләкин Ләйсәнгә сиздермәдең. Юк, әлбәттә, анда бит әле тагын безгә әйтләр, әле тагын бер анализ булачак дип. Барбы яхшыгын дисең. Әле куркыныч түгелдер, әле башы гына, әле ни генә шулай гынадыр дип тынычландырып, анда диагнозлы кешеләр күп бит инде. Хәзер медицинада алга узган инде, медицинада алга киткәндер сирәге. Гомумән менә шундый сүзләр әйтеп, тынычландырып, ул үзе дә тынычланып инде. Тынычланырга тырышып дәресрәге инде. Ул турыда күбрәк уйламаса кирәк менә вакытында. Ул вакытта әгәр дә бик күп уйлый башласаң, аңа тирән кирип китсәң, анда белмим, кирип ятырга гына кирәк инде. Сездә икенче стадиясы дип әйттеләр инде. Бу инде әле тагын без әлбәттә уйлаганбыз инде химия әзерләнгән иң куркыныч әйберләрнең берсе дип әйтгәндә, анда лучевая терапия, химиотерапия, анда инде чәчләр коелу,
мына шундай бірге біз енді әзір едік мораль жақтан. Білмеймін не қадар мен мына жеңіл енді ана айтерге меңа түгел бетілесенге. Лесен өзі де енді нәрсе курсларда шуны эшлейбез, теге концертларында хәзердә чыгышларында. Бар инде безнең концертный тур юк инде. Инде булган чыгышларында хәзер киләрбез, интербез бер ярты елга, бер елга дип әйткәнгә анда бәлкем уйларсыз үзегезнең графигысын карагыз инде дип әйттеләр. Аннан соң шул инде анализ килгәч, икенче операцияннан соң алынган анализ инде. Анда әйттеләр, анда ни булды, консилиум, анда бик озак уйлашып, сөйләшеп врачлар, табиблар инде сезгә гормонга була бәйле килеп чыккан дигән шундый фикергә килделәр, химия кирәк түгел диделәр. Бу инде безгә бик шундый җиңеллек булды, ләкин җиңеллек булса да, аның бик каты уколлар ай сайын кадарга, көн сайын дарулар эчәргә. Аның сәламәтлегендә инде ул барыбер чагылыш тапты көн сайын диярлек, көн сайын менә мин дә әйтмим, нәрсә кичергән кешеләр аны аңлыйлар, беләләр, ул хатын-кызлар. Психикада да һәм организмда да зур үзгәрешләр башлана инде ул вакытта. Менә ул бик көчле даруларны эчеп, аннан соң инде хәбу операция ясагач та аңа җиңел түгеллеген мин беләм. Ләкин ул инде менә әйтәм бит, психик яктан, менталь яктан ул бик күп туры эфирлар карады, психологларны карады, сөйләште, аралашты. Ул яктан элек тә миннән психик яктан көчлерәк дип саныйм мин. Һәм хәзерге вакытта да ул инде бик югары баскычта миңа калса ул яктан. Ул үзе үсә, мине үстерә, мин аны үстерәм. Менә шулай. Аннан соң инде менә бу операциягә да мин анда симләм итеп үзем керәм. Сакларга кирәк операцияннан соң наркоздан чыкканым инде. Сен бер кешендә алмыйбыз, итмибез, әнкәй дә керми, беркем дә керми. Тем более без туганнарга да әйтмәдек бит, беркем белми, якыннар, күршеләр дә белми безне. Бер кешеләр. Шуңа күрә мин үзем керәм. Үзем саклыйм операциянан соң. Ул инде янында мин булуын белгәч, аның янәшәсендә мин булсам, аңа тыныч, менә шулай. Мин аның теге ире дә, якын дусты да, сердәшчесе дә, соңгы елларда бигрәк тә менә шулай инде ул соңгы елларда дип әйтик. Тора бара. Менә шуңа күрә ул бик тыныч булды, операция кергәндә дә дип саныйм инде мин. Мин үземә дә алай тынычрак булды, җиңелрәк анда булуым. Менә Булат, син эфирга кадәр да миңа сүзләр әйткәнең һәм хәзер дә син аларны тамашачыга җиткерүеңне телим. Табиблар күпме тапкыр тикшерергә тиеш дип әйттеләр, аңлаттылар. Шунда әйтеп үтәле, чөнки без бит килеп терәлгәнче йөрибез, тартабыз, сузабыз, хатын-кыз ул иренә дә нәрсәдер эшли, балага да нәрсәдер эшли, эштә дә нәрсәдер эшли, үзенә игътибар бирә, артка планда кала. Үзенә чират җитми кала инде менә шушы шаукымнар белән. Бүтән табибларның да әйткән сүзе ул 30 яшькә кадәр хатын-кызлар, кияүгә чыкканнар, чыкмаганнар, бала тапканнар, тапмаганнар елга бер тапкыр ким дигәндә күренеп торырга тиешләр. Үзләрен ясап, хатын-кыз органнарын менә мин күкрәк кенә анда сезне. Үзегез беләсез инде әйтеп торырга кирәк түгел. Нишкәләрдә 30дан соң инде елына 2 тапкыр авыртамы, авыртмыймы, бер чимы сезне, бер чимыймы. Сез бик яхшы кайфтәме, барыбер күренергә кирәк. Ул бик менә коварный сүзе, бик коварный аның сүзе менә ул ширне дип әйтгәндә. Ул бик теге начар шир дип юккан әйтмиләр, чөнки ул кешедә билгеле була, бары тик соңгы стадияларда гына 3-нче, күп очракта 4-нче. Анда инде ярдәм итү бик икеле, анда инде 50-гә 50 дияргә кирәк, бик катлаулырак. Шуңа күрә узганчы аны вакытында табып алырга кирәк, вакытында билгеләргә кирәк. Аннан соң бу шир белән бит инде безнең хәзер практикабыз күп кеше дәваланырга да, кайдыр Мәскәүгә, аннан соң чит илләргә йөри башлады. Сезгә андай әйберләр тәкъдим иттеләрме? Юк, безгә менә шул иң беренче әйткән табиб та инде, кем бездә ул Ләйсәндә дип әйтик, ул авырны ачыклаган врач табиба да әйтте. Шул көнендә ул бит нәрсәне сөйләп тә безгә колакта гына чыңлап тора. Хәзер бездә барысы да яхшы, уйламагыз да чит илләрне, Мәскәүләрне, әйберләрне бездә, безнең врачлар, табиблар, ул менә безгә инде хирургым да язып бирде. Менә шул врачка бирәм сезне, бик аның кулы да җиңел дип. Күрсәтмәк итәрсең, беренче шырашыларны әйткәндә сен, кулы да җиңел, барысын операцияны яхшы ясаячак дип. Бездәге хәзер русча саны булай инде протокол лечения.
алар безнең табиблар күбесе йөриләр чит илләргә. Хәзер халыкара международный, хәзер юктыр инде хәзерге вакытта дип әйтик, хәзерге вакытта. Алар бөтенесе бер менә шул симпозиумнарда җыелалар, бер үк форумнарга җыелалар. Алар үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашалар. Һәм хәзер инде ул дарулар да күбесе бездә дә бар ди, яхшы дарулар, чит илнең дарулары. Чөнки әйтәр бит инде Россия даруы шулай дип, чит илнең бездә инде ул күбесе чит ил препаратлары дип әйтик. Менә шулай әйтәсем килә, шуңа күрә йөрмәгез ди. Уйламагыз да ул турыда бушка гына әрәм акчагызны әрәм итү булачак дип инде. Кирәк тә түгел, үзебезнекеләр дә яхшы дип әйтеп, һәм без инде чынлап та аңа ышанып, менә ышанырга кирәк. Әгәр дә шиең бар икән, булмый менә бөтен нәрсәдә ышанырга. Без ышандык, ул әйткән бөтенесен эшләдек вакытында. Андый теге җибәргә. Әлбәттә үзем генә булганда йылы идем инде. Теге балаларга күрсәтмәскә тырыштым. Ләкин инде алар нәрсәдер бәлки сизгәннәрдер. Ләкин инде теге без аларга шул операциядән чыккачтан гына нәрсә булган әйттек, зур кызларга гына әйттек. Ләйсә, менә күңелеңдә, йөрәгеңдә ут булса да, бу моментта иҗат туктамады. Сезнең өчен бик продуктив ел булды. Менә читтән карап торган кешеләр өчен дә бик күп яңа җырлар язылды, клиплар иҗат ителде. Шулай ук Таңсылу бөтенләй бәләкәй генә бүредән матур чәчәк булып ачылды. Бу әлеге уттан арынып торыр өчен эшләндеме? Яки бу сезнең шундый алга куйган план һәм синең бер нәрсәгә дә карамыйчан алга бару идеме? Әйе, дөрес әйтәсең, без бу елны бигрәк тә теге иҗатка бик күп урын бирдек, игътибар бирдек, җырлар яздырдык. Аннан мин аны теге кешегә беркемгә дә әйткәнем юк, бу фикерем инде теге бер нәрсә була калса, начар бер була калса, хәзер Үтте битим. Әйет. Җырлар калсын дип. Ләйсән, җырлар шундый масштабланды, катлауланды. Әйбәт кеше булсаң, әгәр үзең бәхет таңым, бу эштәге булган күңел халәтеннән туган җырлармы? Әллә бу җырлар сиңа инде күптән килеп эләккән идеме? Юк, бу җырлар шул моментта килеп эләккән җырлар. Һәм ничектер без аны шул вакыттагы күңел халәтенә туры киләдер бит инде булар. Шуңа күрә инде тиз ничектер эшләргә чыгарга тырыштык без аларын. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Ләйсән, менә бүген интервьюда шундый сүз әйтте. Әгәр дә мондый башта начар бетеп китә калсам, җырларым калсын дип, бик актив иҗат иттем. Җырлар шулай димени? Бик актив иҗат иттем. Карале син аны? Әйе. Инде уйлар уйлап йөри икән. Әйе. Һәм Кашылыгы сиңа? без икебез дә елап җибәрдек. Хәзер менә кабатлагачында сиңа тамагыма тиер утыра. Ләйсәнне югалтырмын дигән курку хисе биләп алдымы бу мизгелдә? Әллә синең өметең бик нык идеме? Әлбәттә башка төрле уйлар керә, без кеше бит. Әле инде уйлар уйлыйсың, ләкин ул уйларны инде читкә куырга кирәк, читкә куасың. Кеше башының 1 секунд эчендә ничә 1 минут эчендә дип әйтик, әле ничә мең төрле уй килергә мөмкин. Әлбәттә син менә башыңа килә уйлар, аларны куырга кирәк. Контрольдә тоторга тырыштың уйларыңны бу мизгелдә. Контрольдә торырга тырышасың, контрольдә торырга тырышасың. Һәм инде кабатлап әйтәм бит, һәрбер шигырь, һәрбер сынау кешегә ничендер бирелә.
Мен шо деп санаймын, юққа ғана сен тізең ауыртса да, қолың ауыртса да, қолыңды кессең де, ол бүтін нәрсе былай ғана түгел, юққа түгел. Мен шо деп санаймын, лесенге де аңлатамын, лесенде аны қазір алды, аны біле, өзіңде демек сен қайда проблемалар, сен кімгәдір үпкен бар, сенің нәрседір яшәүрәу үшін қайдыр дұрыс түгел, қайдыр бәлкім уйларың дұрыс түгелдір, нәрседір кімдер ғафу итмәгәнсіңдер, бәлкім кімдер ашуың бардыр. Глобаль рәвештә казына башладым. Шуңа күрә монда инде мында дин коткарадыр дип саныйм инде мин. Тәкъвалыгыңны тикшерә, синең Аллаһка ышануыңны тикшерә, никадәр дәрәҗәдә. Мәсәлән, сиңа диагнозны әйттеләр, син үпкәләп, нигә мин шуны менә бетмесенә мин дөрес эшлим бит инде, мин шулай нигә син миңа шундый ниләр бирәсең дип, әгәр дә бәлгеләнә башлыйсың икән, бу дөрес түгел инде. Анда синең сабырлыгыңны тикшерә, синең әйтәм бит тәкъвалыгыңны тикшерә, дип саныйм мин Аллаһ Тәгалә инде. Кабул итәсең, ярар, кабул иттең, я рәхмәт. Хәзер инде сынаулардан, сырхаулардан чыгу юлын да күрсәт. Менә шулай үзеңнең күбрәк догада булырга, намазда булырга, теләк теләргә кирәк. Менә тормыш яшәү рәвешен барыбер кайдыр яхшы якка үзгәртергә кирәк. Психик яктан да син үсәргә тиеш дип саныйм мин. Менә шуңа биреләләр бу әйберләр. Һәм инде син нәтиҗә ясап үзеңне үстерергә тиешле. Начарны түгел, һаман позитив. Позитив якка шуңа күрә мин инде видеоларында ләйсәнгә инде терелүенә, психик нигенә карап, халәтенә әйдә юморга дип, әйдә юморга барырга тырышабыз. Әйтәм, җылап та гомер уза, клип тә гомер уза. Без мәктәп икенчесен сайдык синең белән. Әйдә клип, әйдә елмайык. Ана шулай. Позитив якка күбрәк тартырга тырыштым. Аның менә шул әйтик персонажлар ярдәмендә, видеолар ярдәмендә. Менә бит, барысы яхшы, балаларга игътибар биреп. Күрәшер әйберләрегез күп инде шуннан да. Иҗат, балалар, гаилә, әти-әни. Ике тапкыр үлеп булмый диләр, бер үлемнән качып булмый. Таңсылу турында шулай сөйләшеп үтәсебез килә. Таңсылуны без бит инде бәләкәйдән күреп үстек, үзебезнең проектларда, шул балалы солянка проектында. Һәм быел инде Таңсылу менә шундай зур сайлау алдында 11-нче сыйныфта укый. Һәм инде әзме күпме тормышта бер бурылыш була торган ел. Таңсылуның планнары ничек? Аның бит инде иҗатка тартылуы күренеп тора. Сез ничек уйлыйсыз? Сез менә сәхнәнең бөтен катлаулыгын, бөтен нечкәлекләрен, шоу бизнесның кайбер кырыс моментларын белә торган килеш, иҗатның чынлыкта нинди булуын һәм эш итеп алсаң, үзеңә профессия итеп алсаң, нинди моментлары барлыгын аңлыйсызмы, сөйлисезме, сөйләшәсезме ул темага? Әйе, сөйлибез дә инде, ул аның үзе дә күреп тора бит инде. Күреп үсә бит инде. Аның инде теләге ул балачактан килә бит инде, ул аны бер нәрсә дә эшләтә алмый. Ул аның үзеннән үзе чыга. Ул бер-ике чакта инде теге машинада, анда кунакка баргач, кибетләргә баргач, ул кычкырып җырлый башлыйдыр. Әйтәм, бу инде шу балачагында булыр да, үсә битәр инде дип уйлый торган миннән. Узар дип әйе. Юк. Аннан соң инде ул музыка мәктәбенә керде, аны тәмамлады бит инде, әле һаман да теге укытучысына йөри, дәресләр ала. Аның тырышлыгы бар. Җырлыйсы килеп, теге катлаулырак җырларны ала, шуларны өйрәнә. Һәм инде шушы музыка юлынан китәр дип уйлыйм. Ләкин менә шушы хәзер безнең илдә бара торган ситуацияны күз алдында тотсаң инде, аны инде читкә җибәрәсе килми. Ул башта бик Мәскәүгә барам, Мәскәүдә укысым килә минем дип әйтә торган иде. Хәзер инде әле менә фикере үзгәреп тора дип әйтәсе килә. 11-нче классны бетергәнче нәрсә тагын ничегрәк итеп фикерен үзгәртер, ләкин хәзер инде Казанда калам, белем алам. Башта уйладык инде музыка буенча китер дип уйлаган идек. Ансын да уйлады, ул направлениедә карады. Аннары соң инде хәзер телләр буенча дип менә бүгенге көнгә ул телләр буенча юлны сайлыйм дип әйтә инде. Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыкта, чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыкта. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур, елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Күзләрең генә түгел
Калган кызларның ничек хәлләре, алар нинди хыяллар белән яши бүгенге көндә? Уртанчысы инде аның безнең ныклап хәзер рәсем белән шөгыльләнә. Архитектура университетының филиалы буламы инде ул менә кече яшьтән балалар шунда йөриләр, Дашка мәктәбенә йөри. Рәсем ясау буенча бик ярата инде, бик нык теге кызыксына. Кичкенәсе турында әлегә әйтеп булмый, ансы әле күбрәк маймыллана, сикрә, бии, җырлый, күрмәгәндә. Мәгълүм, балачакның иң кызык, иң күңелле этабы. Яни колтыгасында үсә торган. Kita kız verme mi? Кuşaklayısın ya şöyle kuşakla. Шулай барлы матур гаиләдә үсәргә насыйп булсын һәрбер балага, чыннан да. Хәзер әкрен генә синең иҗатның аерылгысыз бер өлешенә әйләнгән персонажларга кайдан карыйсы киләме? Серьезно, иди урнашабыз. Чыкканова! Yapayım, selam, nişi hallerin? Allah'a şükür evet, neler işleysiz? Менә кемнән алсын соң инде ул аны? Bu, не, Дамир Сабиров, яки Шавыт Шакировтан? Бу персонажлар алар бөтенесе һәрберсе үзенчә яши, һәрберсенең үз тормышы име. Ул персонажлар синең пандемия вакытында туды бит индеме? Әлеге персонажларга тагын кемдә булса өстәләчәкме? Без инде аны бик теге менә пандемия биткәннән соң да дәвам итәргә тырыштык бит индеме. Аннары соң менә шушы диагнозны куйгачтан ничектер мин бит аны кешегә сиздермәдем. Мин аны халыкка бит сиздермәдем. Без әле дәвам иттек. Ул персонажларны төшерүләрендә сирәгәйде алар, конечно. Сирәгәйде, чөнки гел үземне кулга алып заставлять итә алмаган чакларым да булды. Ләкин инде без аларны туктатырга тиеш түгел идек, чөнки мәйтәм кеше белмәсен дип тырыштык бит инде. Кеше белмәсен, жәлләмәсен дип. Шуңа күрә Булат белән инде гел менә мондай персонаж кертергә була, менә мондайны кертергә була. Аның ул яктан идеяны ул бирә бит инде. Әле ул хәзердә теге төшерергә менә инде. Аның инде теге бөтен ният, бөтен идеяны ул әйтә. Без инде аның белән утырып шулай сөйләшәбез, әзрәк теге эшкәртәбез, кызык җирләрендә уйлап үтерәбез, ныграк кызык булсын дип. Быел инде ул персонажларга килгәндә нәрсә үзгәрде? Анда инде костюмнар үзгәрде. Мин анда костюмнарны ни белән стилистлар белән уйлаган идем бит инде. Алар белән тагын теге персонажлар. Фифониның яңа эшләпәсе, яңа күзлеге барлыкка килде. Җиләк кыштканымның шулай киеме алышын Җиләк кыштканым бик матурланып, хәтта тәмлек рәшкә дә киңәшче булып килеп утырды бит әле ул безнең. Һәм гомумән әлеге персонажлар сине бөтенләй без белмәгән яктан ачты дисәк тә була. Ул рәхәтләнеп көлеп җибәрүе, ниме көлгәннән соң ничектер менә үзеңнең дә шуңа кушылып көлеп җибәрәсе килә. Озак яздырыламы әлеге персонажлар? Юк, узак яздырыла дип әйтмәс идем. Күбрәк аның идеясы, әгәр дә әзер идея бар икән, аңа инде текст тизрәк языла. Әгәр дә кирәк бит дип без бит инде аны теге көн аралаш чыгара идек әле. Көн аралаш идея кирәк, ниндер тема кирәк, ниндер кызык уйлап табарга кирәк. Ул вакытта инде Системага салынгач кыйынлаша инде. Кыйынлаша инде. Ярты көн күбрәк булыр. Шул бер 3 сәгать, 2 сәгать вакыт үтә.
эстрадада тарткалашкан, сүз көрәштергән моментлар булып алаймы һәм шул сез Булат белән тиз генә әлеге ситуацияны юмор аша биреп куясыз, әйме? Һәм мин беләм, кайвакыт шалтыратулар да булгалый. Сезгә ничек кабул итәсез менә шундый әзрәк тегә төрттөрүләрдән соң чыккан, юмористлардан соң булган шалтыратуларга, язуларга гомумән күп буламы андыйлар? Бу диванный критиклар чыккан вакытта чынлап та ул теге беренче тапкыр бит әле андый ничектер яңалык буларак кабул иттеләр бит инде аны. Күбрәк карале син шулай да булдыра аласың икән, молодец дигән сүзләр булды инде. Күбрәк булдылар инде алар. Ләкин бит инде без аны теге үзебез уйлап чыгармадык, менә именно шул социаль челтәрләрдән ни буларак теге төрттөрүп алулардан алынган, комментарийлардан алынган тексттан җыеп ясадык бит инде. Җырчылар ягыннан әйтмәс идем, юк, бик җылы кабул иттеләр. Үзләре дә әле комментарийлар язып шалтыратулар да булды. Әйдә күрсәт әле шулай дип, мине күрсәт әле дип берничә теге җырчы әйткәне булды, шулай шалтыратып. Әйтәм, ярар, алар алай дип әйткәч, андый поддержка булгач инде без киресенчә рәхәтләнеп, аларның бөтен хейтерларның комментарийларын алып, шулай итеп төзеп төшерә башладык инде ул елларда. Соңгы араларда булды безгә инде, безгә нигә алай төшерәсез? Үзләрен таныганнар кешеләр булды инде. Бу инде күбрәк олы яшьтәгеләр үзләрен шулай кабул иткәннәрдер, бәлки аңлап бетермәгәннәрдер. Без бит инде киресенчә менә бу соңгы видео турында сүз бара хәзер. Сәлам, диван ешкені сесенсен. Тута жырлама, бұл жырны жырлама. Бұл жырны жырлаганчыға проблемалар була. Китәле монда, нишесе, нинди проблемалар була? Мен шулай була. Жырлама дейменде, пожалуйста, жырлама бұл жырны. Хәзір бұл жырны жырларға ярамай. Бұл жырны бір кіші зарегистрировать еткен де хәзір өзі генә жырлы де. Башкаларның жырлысы келсе, анан рөхсәтсәргә кирәк де. Рөхсәтсез жырласаң, сине судка бирәчәкләр де. Вообще жырларга ярамый бұл жырны хәзер. 40 ел буе халык жырына әйләнгән жырны нишләп җырларга ярамасын инде? Әйтеп сөйләмә инде. Менә шулай инде. Ярамый. Туктале, Остап Валиевка да җырларга ярамый? Аңа да ярамый, или рөхсәт сорап кына җырлый инде хәзер. Менә. Карале, подружка, карале. Күбәләк жырын җырларга ярыймы соң? Күбәләкне ярый. Алайса мин бу жырны, күбәләк жырын, әйме? Зарегистрировать иткәндә үзем генә җырлап йөрим. Тута. Миңа җырларга ярашамы күбәләкне? Юк. Нигә? Әгәр дә җырласаң, подружка, мин сине судка бирәм. Күбәләк гөлләргә қонса гөлләр тибрәлә микән? Кулчаптыр. Теге җыр бүлеше турында инде. Менә шуңа күрә инде бәлки аңлап бетермәгәннәрдер, әйме? Без инде яра гафу итегез дидек тә инде шуның белән шул инде. Конфликт итәргә яратмыйбыз без. Гомумән менә әлеге пиар, конфликт темаларын сез урап узырга тырышасыз. Бу аерым сезнең позициягызмы, әллә сезгә алай каты бәрелгәннәр юкмы әле? Юк, ул позиция түгел, ул күңел халәте шулай. Булай бит менә төрле кешеләр, кемдер ниндидер үзе турында гайбәт ишетсә дә, ул аны арттырып, сулар өсти күпертеп чыгара. Ә без менә ничектер сөйлиләр, сөйләсеннәр. Менә шундый урап үтәргә тырышасыз. Урап үтүдә түгел, менә ничектер шулай җиңелрәк кабул итәбез без аны. Бу җиңелрәк кабул итү менә каян килде? Бу ниндидер тәҗрибә белән килдеме? Әллә эстрадага килеп кергәндә үк сез инде аңлыйдыр юксызмы? Эстраданың төрле моментлары булачагын, сикелтәле моментлары булачагын. Сикелтәле моментлары булачагын белеп килмәдек бит инде без. Ничектер бу башка җырчылар белән аралашып, еллар нәтиҗәсендә килгән тәҗрибә кебек тоела инде бу. Чөнки һәркем индивидуаль. Сәхнә кешесе һәрберсе индивидуаль. Әйме шундый ничек күңелдә кемдер анда бер-берсенә теге көнләшеп караулар да булаймы? Конфликтларга да кирү була. Шуңа күрә без бит инде аны ничә еллар дәврендә күргән, ишетеп яшәгән бит инде. Шуңа күрә ничектер аны ничектер ул кызык түгел кебек менә миңа.
үземә кызык түгел кебек. Шуңа күрә без аны Булат белән теге чәй эчкәндә дә идем иттем чәйне балыйгар ул әйтә бит ярамый бит инде нитергә теге. И тагын мәйтәм гайбәт булмасын әйдә гайбәт булсын дибез дә инде без шунда икебез шулай нитеп алабыз да сөйләшеп фикерләрне бүлешеп алабыз да шуның белән шул бездән чыкмый. Нокта куясыз. Нокта куябыз и онытабыз да безне. Дәсән син еш кына менә Булат үзенең тормышының аерылгысыз бер өлешен. Сез ничә ел инде Булат белән бергә? 19 ел. 19 ел бик тиздән ала верса юбилейда көтә икән. Ничә уйлыйсың менә шу 19 елда Булат белән Ләйсән арасындагы мөнәсәбәтләр ни рәвешле үзгәрде, ни рәвешле эволюция кичерде. Барыбер бит инде мөнәсәбәтләр алар үзгәреп тора. Гашыйклык халәте үтә икенче бер халәт килеп керә. Чынлап та дөрес әйтәсең, без төрле этапларны үттек инде. Башта беренче елларда бала туган елларда бит инде хатын кызның депрессия кебек нәрсәсе булып ала. Әле ул ират кеше яшәйме теге, аның әле күбрәк дуслары белән аралашасы килә. Минем инде сөйләгәнем дә бар интервьюларда. Ул мине гел калдырып чыгып китәдер бер үземне яшь бала белән, минем Казанда бер туганым да юк. Мин инде каладыр бала елак, аңа кушылып мин ел итергән идем. Ул әле ул вакытта радиода эшли торган вакытлар инде. Кунып, анда төнге эфирларда, иртән анда обедка хәтле эшли торган иде, шуңа күрә менә шушы яши тормыш өйрәтә икән ул. Кемдер бәлки өйрәтмәгән чаклары да буладыр, теге барыбер картаеп та акыл кермәгән кешеләр була. Ләкин без менә шушы тормыш безне бик нык өйрәтеп, бик нык теге күп сынаулар биреп, бер-беребезне аңлый алырлармы булар бер-берсен, уртага салып сөйләшерләрме булар проблема туса дип шайттырып, әкрен генә яраклаштырды бер-беребезгә. Без башта кышкырыша идек, әлбәттә инде. Кышкырышкан чакларда ишекләрне шапылдатып ябып чыгып киткән чакларда булды. Минем анда ваннага кереп, бикләнеп, елап Тұрып елаган. Икешәр сәгать ашмаган чакларым да булды. Шушы менә теге әкрен генә кеше үсә, кешенең дөньяга карашы үзгәрә. Ул бит инде бар үзеннән үзе килми, кеше барыбер өйрәнергә, тәҗрибә тупларга тиеш бит инде барыбер. Акыл үзгәрергә тиеш. Шуңа күрә менә шулай икәүләшеп шушы көнгә килеп җиттек. Уртага салып сөйләшәбез хәзер бөтен әйберне. Ләкин моның эчендә әле барга үзенең минусларын аша барып кына барып җитеп була яксынча каршы. Бик еш кына бала ул менә кичектән карап торганда балалар име баласы да бар, барсы да яхшы име, барсы да яхшы кебек име кешенең. Ләкин бала әни өчен бик кадерле бүләк инде ул, хатын кыз өчен һәм хатын кыз үзе генә белә. Тагын шулай ук синең өчен бер авыр теманы кагылып үтәсе килә, ул алан җиләге дигән җыр. Кара нишләптер безнең бөтен бәйләнеш әле без бик күп бергә эшлибез. Менә алан җиләге вакытында белмим, син моны куатлап әйтерсеңме, юкмы, сезнең тормышка шулай ук сезнең гаиләгә килгән сынау булды. Без Зейнәпкә хәтле инде без бала көткән идек. Һәм ул 4 ай иде. Төшмәде ул. Аның башка төрле диагнозы булды инде, ләкин Туктап калды үзе. Туктап калды да инде. Бик авыр инде, бик әни кеше буларак син аны аңлыйсың инде. Ләкин шулай кирәк булган димәк. Моның инде сәбәбен дә белмибез бит инде, ни өчен шулай. Һәрвакыт менә артистның шундый вакыйгаларны кичергәннән соң туган җырлары алар бик көчле була. Синең дә менә әлеге вакыйгалардан соң алан җиләге дигән әниләргә багышланган искиткеч көчле материал чыкты. Ул музыка буларак та бик көчле, клипы да бик көчле. Әлеге сүзләре дә бик көчле, искиткеч. Әлеге материалны хәзер карап үтсәк, бик орынлы булыр.
Җиләктәлгешләр кебек үстегез балам, җиләкле аллар тау итәгендә, тау хәсрәтләрем сездик бар итәгемдә. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын Аллан җиләге. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын Аллан җиләге. Җиләкле Аллам, җиләккә барам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Бәхет көйләрегез булсын Аллан җиләге. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын Аллан җиләге. Белән әле безнең яңалыклар тәмамланмый. Бездән аерылмагыз, рекламадан соң очрашырбыз. Çaklaru, jilek çaklaru, eti kulunda, eni kulunda, gımır kıskada, gımır özünda, naklı bulsunlar balalar tırmış yolunda. Alan jilekle, nige zeyken şulay bala yürekne. Bәхет көйләрегез булсын Аллан җиләге. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын Аллан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын Аллан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын Аллан җиләге. Гаиләдә әни кеше шуннан да бик зур роль уйный, ләкин тулы, матур, көчле гаиләне әтидән башка күз алдына китереп булмый. Менә Булат бүгенге көндә нинди әти, чөнки без Булатны беләбез, позитив, шаукымлы, гаиләдә күп кеше нәкъ башка төрле ачыла. Булат гаиләдә нинди ир-ат беренче чиратта, һәм нинди әти кызлар өчен? Булат ул ничек дип әйтим, еллар барган саен ул да ничектер гаиләдә үзгәрә бит инде кешеме. Яшьрәк чагында бик балаларга игътибары булмагандыр инде дип уйлыйм мин. Ул менә Маштакларны аңлап җиткермәгәндер. Әйе, ул менә өйдә сирәк була торган ие. Зур балалар үскәндә инде, безнең олы кызлар үскәндә, ул ничектер кайтып керә дә, и бәйрәм, менә ул кайткач бәйрәм. Балалар белән уйный, шаяра, шын-шынлап бәйрәм ясый инде мәсәлән. Өйдәге бала тәрбияләп утырган әни кеше бар бит инде. Күбрәк таләпчән була. Строгирак та буласың бит инде. Мин үзем булай да үзем строгий әле мин. Балаларга бигрәк ни идем инде, шулайрак идем. Аннан соң инде менә 3нче бала тугачтан Булат инде баланың biz ikimiz баланың тәмен ныграк белә башладык дип әйтик, мәсәлән инде ничектер шундый тәмле дә, йомшак та, ул да инде күбрәк менә игътибар бирә башлады. Элегрәк инде вакыты да җитмәгәндер, эше дә күбрәк булгандыр, хәзер инде ул инде кичкенәсе белән алышкандыр бәлки. Бәлки шулайдыр да, алар инде кочаклашып бергәләшеп йоклыйлар да алар, уйныйлар да алар. Ләкин инде ул шулай ук теге олы кызларга әзрәк теге үзенең дөрес киңәшләре белән, ул бит инде безнең бик күп
ничек дип әйтим менә, бик күп тапшырулар карый, психология ягыннан күп карый ул менә кешенең күңелендә казына да менә бу шулай бит инде, тегеләй бит инде дип менә үзенә үзе нәтиҗәләр ясыймы? Үсештә дип әйтәсем килә. Менә шушы үсеш юлын ул инде олы кызларга ничектер аңлата, киңәшләрен бирә, кешеләр белән аралашканда булай эшләмә, булай итеп кара, менә шулай итеп кара дип, менә шулай итеп төпле киңәш, төпле ярдәм итә дип әйтәсе килә. Катлаулы темаларыбыздан хәзер инде матурлык, көч, сәламәтлек, әлеге дә баягы шул марафон темасына әйләнеп кайтыйк. Ләйсән, ни хәлдә бүген марафон? Әзгенә теге социаль челтәрләр белән чыккан проблемалардан соң марафон кире кайтамы? Синең бит әле бит күпчелек хатын-кызларга менә шул яклап та ярдәм зур булды. Үзебезне табырга, матурланырга теләгән хатын-кызлар өчен. Без инде бу марафон темасын теге шул хәтле күңелне биреп эшләп җибәргән идек, әйме? Узган елның май аенда җыеп теләүчеләр бик күп иде инде ул вакытта. Теге социаль челтәрләр бит инде эшли, кешене завлекать итүдә бик җиңел бит инде. Җиңел дип инде көн саен эшләргә кирәк инде әлбәттә, я. Нидер яңалык андай һәрвакыт әйтеп торырга, һәрвакыт чыгарып торырга. Без аны эшләдек шушы елның май аена хәтле. Бер ел, бер туктамый, бер тапкыр ял итмичә, һаманда яңадан яңа фишкалар уйлап чыгарып инде без инде үзебезнең сплоченный шундый җыелган командабыз да бар иде. Нәтиҗәләр дә бик яхшы булды, чөнки бит инде монда бары тик дөрес туклану һәм фитнес белән генә ясалган не бит инде ул. Анда психолог үзенең киңәшләрен бирә торган иде. Без инде читтән дә теге хатын-кыз проблемаларына кагылышлы төрле специалистларны чакыра идек, интервьюлар үткәрә идек. Шул хәтле җылы отзывлар, шундый яхшы результатларга ирештек. Инде бүгенге көнгә хәтле язалар. Кызлар, апалар, иде качан башлыйсыз инде Ләйсән, башлагыз инде, бик көтәбез дип инде. Ләкин җәйгә мин әйтәм, җәй көне бераз гына миңа ял кирәк. Әйе, бигрәк тә мин беләдерим инде шу операциягә кереп яташагымны. Анда бит инде һәрбер ниләрне, тренировкаларны без бит инде яңартып торабыз. Үземә дә шуңа күрә әлегә ярамый көчле физик ниләр инде упражнениялар, шуңа күрә әлегә тукталып калды. Ләкин инде кашан икәнлеген әйтә алмыйм, ләкин күңелдә бар, ясыйсы килә. Тагында Нукта куймадың әле, әйе. Ниндидер яңалыклар кертеп, ниндидер фишкалар кертеп ала белсә булыр дигән уйда. Булыр дигән планда. Синең сәламәтлегең белән бәйле рәвештә фитнес түгел, син хәзер йогага өстенлек бирә башладың, әйме? Әйе, фитнес түгел, фитнес дип инде күбрәк тартылу, сузылу, күбрәк йөрү, җәяү йөрү, йога, пилатес, менә шундый минем тормыш рәвешем шундыйга әверелде инде хәзер. Әзгенә үзгәрешләр булуга карамастан, син бер үзеңнең иҗатыңны, марафонны, матур Ләйсән, без яраткан Ләйсән булудан туктама, һәм менә безнең тапшыруыбыз әкрен генә инде азагына якынлашып бара, һәм мин сиңа традицион үземнең соравымны бирәм. Тормышта 3 иң кыйммәтле әйбер бүгенге Ләйсән Гимаева өчен. Рәхмәт, Лилия, теләкләрең өчен инде. Нәрсә әйтәсе килә? 3 теләк. 3 иң кыйммәтле нәрсә бүген Ләйсән Гимаева өчен? Әлбәттә, ул иң беренче чиратта сәламәтлек. Мин элегрәк теге сәламәтлек телиләр бит инде. Бәйрәмнәрдә, туган көннәрдә сәламәтлек телиләр. Аның ничектер бу на автомате чыгып китә бит инде кешедән, әйме? Үзең турыдан-туры шушы юлны үтеп карагач, яшәүнең, сәламәтлекнең никадәр кадерле икәнен, кайтарып булмый торган икәнлеген аңлыйсың. Иң беренче минем икенче тормыш кыйммәте ул әлбәттә минем гаиләм. Ул минем ирем, ул минем әнием, балаларым. Чынлап та менә шушындый авырлыклар белән очрашканнан соң һәр көннең, һәр сәгатьнең, һәр мизгелнең кадерен белеп яшәргә өйрәнәсең. Һәм башкаларга карата шулай ук җылы мөнәсәбәттә буласы килә, әйткәләшәсе килми. Бүген менә бу хәзерге моментта
яшәргә өйрәнәсең дип әйтәсе килә инде. Ләйсән, бүген тапшыру дәвамында мин сиңа катлаулы, четерекле сорауларны инде шактый бирдем. Һәм тапшыру азагында синең менә шундый катлаулы, четерекле сорауыңа хәзер мин үзем җавап бирергә әзер. Хәзер мин синнән сорау көтәм. Сезгә кунаклар менә шулай киткәндә нокта куеп сорауларын биреп китә. Бу син алып баручы буларак үзеңәме, яисә инде Теләсәң инде темага алып баручы буларак та, иҗаттан тышта. Лилия, минем синең фикереңә ишетәсе килә дин буенча. Син менә хатын-кызның иҗат белән бәйле хатын-кыз бит инде син, әйме? Сәхнәдә яулыктан чыгуга ничек карыйсың менә? Җырчы кеше буламы ул яисә инде анда? Ну, күбрәк шушы сәхнә темасына кагылып инде. Дин ягыннан караганда, яулыклы хатын-кызның җырлап йөрүенә мәсәлән ничек карыйсың? Беренче чиратта иртәме соңмы без барыбыз да киләбез митингә. Бик кызганыч, без ниндидер яхшы менә тупта бу кирәк бит әле дип аңлап түгел, ниндидер моментлардан сыгыймыз, сынаулардан соң киләбез. Һәм әгәр дә кеше моңа барып җитә, ялган икән, хәтта менә яулык бәйләп барып җиткән икән, мин һәрвакытта сокланам. Чөнки әлегә аның ул дәрәҗәдә дөрес яшәү кануннарына үземнең кереп киткәнем юк. Бу аның юлы Худай каршында аның тоткан, сайлаган юлы. Шуңа күрә бүген кеше шуның кадәр ирекле, нәрсә тели, шуны эшлейме. Ул менә шушы иректән үзен чикләп, ниндидер бер дөрес яшәү, дөрес юл. Ул башкаларга караганда катлаулырак юлны сайлый. Мин сокланам. Беркемне дә урысларда бар бит шундый әйтем. Миңа әни бик кеш кабатлы, менә бу кеше кара шулай итә башлаган икән дип әйтүгә, әни миңа әйтеп куя. Не суди, судим не будешь ты. Шуңа күрә минем дә теге ниндидер эшләп ала итә икән, инде бу бит икесе бергә бара торган әйбер түгел дип тә әйтәсем килми. Һәр кеше үзенең юлын үзе белә. Ул аңа ничек килгәнен дә үзе белә. Ничек аның нәтиҗәсендә нәрсә көткәнен дә үзе белә. Шуңа күрә сәхнә зур, сәхнә матур, ул төрле булырга тиеш. Шуңа күрә минем карашым әйбәт. Күп очракта әйбәт. Димәк, Әгәр дә ул матурлык исти икән, әгәр дә ул төрлелек исти икән, нишләп юк? Димәк, иҗат һәм яулык киеп сәхнәгә чыгарга ярый да кирәк тә дип уйлыйсың. Мин төгәл җавапны белмим. Ярыймы, кирәкме? Мине бу берничек тә хафага салмый, аптыратмый. Әгәр дә ул матурлык икән, әгәр дә ул урынлы икән, мин рәхәтләнеп карыйм. Шуңа күрә әйтәм бит теге, ярыймы, ярамыймы, анысы инде кеше үз тормышын үзе хәл итсен. Аңладым. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Минем өчен бик кызык сорау инде. Үзем дә эзләнәм. Бик зур рәхмәт сиңа бүгенге сорауларга җавап бирүең өчен, ачылуың өчен, әлеге эмоцияларны яңадан кичерүең өчен. Киләчәктә барысы да яхшы булсын. Барлык сынаулар да инде артта калган булсын. Амин. Киләчәктә без сездән яңа, матур, дәртле җырлар көтәбез, яңа образлар көтәбез, кычкырып көлеп җибәргән Ләйсәнне көтәбез. Шуңа күрә барысы да яхшы булсын. Һәм әле Алла бирсә, ТМТV телеканалында, татар җыры сәхнәләрендә, концертларыбызда күрешергә, очрашырга насыйп булсын. Рәхмәт. Рәхмәт чакыруың өчен. Рәхмәт. Бу дөньяга әйбәт, матур дип карасаң, дөнья әйбәт, дөнья бик матур. Дөнья катлаулы дип үз тормышыңны үзең катлауландырсаң, дөнья чыннан да катлауланып китә. Нәкъ менә Ләйсән җырында кебек әйбәт кеше булсаң әгәр үзең, дөньяда яшәү шундый рәхәт. Без бүген үзебез шуңа ышанырга һәм тамашачыны да шуңа ышандырырга алып килергә тырыштык. Нәкъ бер атнадан без сезнең белән кабат ТМТV телеканалында күрешербез. Ә бүгенгә исә саубуллашып торабыз.